Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бүген безнең программада Алматы өлкәсенең Әнигә хөрмәт музеенда татар гаиләсендә ана роле турында сөйләштеләр. Син дидең бит миңа бу гомерне. Син китердең якты дөньяга. Син үстердең мине иркән азлап. Еллар миндә авыр булса да. Оренбург өлкәсе Сәкәй авылында Ак хисләр фестивале узды. Ак хисләр фестивалендә яңалык итеп Илһам Шакиров репертуарыннан номинация керттек. Марий Эл Республикасы Мазарбашы авылы остасы Ришат Әхмәдуллин. Газет, телевидениега рекламалар биргән юк бер каяда. Сарафанный радио шикелләрендә бер кешегә куябыз, аның күршесенә әйтә. Ульяновск өлкәсенең Үрән, ягъни Йынганаева авылына сәяхәт. Мәчет авылының күрке халкы, аның байлыгы, мәдәният йорты, аның йөрәге дисәк, бер дә ялгыш булмас. Алматы өлкәсенең Әнигә хөрмәт музеенда төрле этносларның ана образы турында сөйләштеләр. Биредә татар халкының тарихына һәм мәдәниятенә багышланган 2 стенд ачылды. Чараны оештыручы Казахстан татар һәм башкорт конгрессының Аккалфак татар һәм башкорт хатын-кызлары советы рәисе Җәннәт Низаметдинова билгеләп үткәнчә, бүген гаилә кыйммәтләренең ролен һәм татар гаиләсендә хатын-кызларның урынын күтәрү бик мөһим. Тулырак киләсе сюжетта. Әнкәйемә, син дидең бит миңа бу гомерне. Син китердең якты дөньяга. Син үстердең мине иркән азлап. Еллар миндә авыр булса да. Әни, әнкәй, безнең тормышның иң мөһим кешесе ул. Дөньяда әниләр көнен үткәрү булмаган бер генә илдә юк. Казахстанда быел бу көнне беренче тапкыр майның 2нче якшәмбесендә билгеләп үттеләр. Шуңа бәйле рәвештә Алматы өлкәсенең Карасай районының Әнигә хөрмәт дип аталган музеенда түгәрәк өстәл узды. Чара барышында катнашчылар бәйрәмнең килеп чыгу тарихы белән танышты. Ананың роле, ана мәхәббәте һәм балаларның үз әниләренә карата игътибары турында сөйләштеләр. Без үзебезнең яшь вакытларыбызны искә төшердек. Әниләребез 4 класс белеме белән безне ничек шулай тәрбияләп үстергәннәрен, олыларга хөрмәт ясап. Инде ул вакытларда бит бездә бик күп балалар, 8-9 бала кеше сайын булды. Үзем икенче бала булсам да кичкенделәрне үзебез тәрбия биреп үстердек. Бүген музей залында яңа 2 стенд тәкъдим ителде. Аларның берсе әлеге чараны оештыручы Казахстан конгрессының Аккалфак татар һәм башкорт хатын-кызлары советы рәисе, Астана шәһәренең Дуслык мәгариф мәдәни үзәге җитәкчесе Җәннәт Низаметдинова эшчәнлегенә багышланган һәм икенчесе татар халкының милли колоритын чагылдыра. Шулай ук монда Казахстанның барлыкка килүенә һәм үсешенә үз өлеш керткән хатын-кызларның тарихлары тәкъдим ителгән. Эти женщины, которые... Алар Казахстан өчен күп нәрсә эшләгән хатын-кызлар, табиблар, укытучылар, парламент депутатлары һәм алар илебез үсеше өчен мөмкин булганның барысын да эшләргә тырышалар. Для развития Казахстана. Якын киләчәктә музей хуҗалары Казахстанда яшәүче башка халыкларның стендларында ачарга ниятли. Татар үзәге беренчел булып чыкты. Күрсәтелгән ярдәм һәм хезмәттәшлек өчен рәхмәт йөзеннән Татарстанның Казахстандагы тулы вәкаләтле вәкиллеге музей җитәкчелегенә рәхмәт хатлары һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырды. Татар халкының мәдәниятен саклауга һәм хәзерге дөньяда татар хатын-кызларының ролен ныгытуга зур өлеш керткәннәре өчен музей җитәкчесе Абиш Гөлнарова зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Роли татарской женщины в современном мире. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Чараны үткәрүдә үз эшчәнлекләрен Алматы шәһәрендә алып барган 3 татар үзәге дә зур ярдәм күрсәтте. Шул исәптән чарада катнашчыларга сәламләү адресын Казахстан Республикасы парламенты Сенат депутаты Нурия Ниязова җибәрде. Минем бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә Конгрессның председателе Каримов Товфик Акрамовичка. Оннан Алматыдагы бар мәдәни урталыкларның рәисләренә, активистларына барыбыз да бер халык булып, югары дәрәҗәдә үзем генә мин аны үткәрә алмас идем. Инде алда көндә бер квартал эчендә бер зур республиканский конференция үткәрәсебез килә. Чара милли ризыклар белән чәй эчү һәм Идел татар башкорт үзәге яшьләреннән һәм Сарман халык ансамбле башкаруында зур концерт программасы белән дәвам итте. Әдилә Тухбатова, Бауырҗан Кажиканов, Татарлар, Алматы өлкәсенең Карасай районы, Казахстан.
2005 елда Әсәкәйдә старт алган Ак хисләр фестивале татар халкының яраткан туган тел бәйрәменә әйләнде. Быел чарага яңа номинация кертелде. Илһам Шакиров репертуарыннан җырлар. Җырларны 12 конкурсант башкарды. Фестивальдә өлкәнең 8 районыннан килгән милләттәшләребез һәм Бөтендөнья татар конгрессы вәкилләре катнашты. Тулырак Оренбургтан үз хәбәрчеләребез репортажы. Өзіміздің тілімізді, өзіміздің йырларны, өзіміздің тілні, традицияларны күрсәтеп, саклagан өчен зур рәхмәт. Сәхнәгә чыгар алдыннан сынга әзерлекләр. Дилия Гафиятуллина Әсәкәйдән, кечкенәдән сәхнәдә. Бу юлы ул Илһам Шакиров репертуарыннан Сарман җырын башкара. Быел без Ак хисләр фестивалендә яңалык итеп Илһам Шакиров репертуарыннан номинация керттек. Мәшһүр җырчыбызның мирасы быелгы фестивальне тагы да югарырак баскычка күтәрде. Әсәкәй сәхнәсеннән Әллүки җырының яңгыравы үзе бер зур әһәмияткә ия булды. Беренче лауреат дипломына Пономаревка районыннан Илмир Адиганов лаек булды. Шахта, ой былбылым, изләдем бәгърем сине, яшимәннәр һаман яратам, кышкырамас, умырзая, сабулашу аккайын, сарман, кримәле урманнарга, ох, Ырымбур кала. Барысы да халкыбызның алтын бөртекләре. Вакытында бийек җырчыбыз Илһам Шакиров яңгыраткан җырлар. Яшына 77 яш, 5 ел була, Алла бирса быел менә формироваться иткәнгә бу группага. Шушлай концертлар куеп, областной фестивальләрдә, районныйларда йөрибез. Диана Шаймуратова Әсәкәй районыннан, бала чагыннан ук сәхнәдә. Хәзер инде Казан югары уку йорты талибәсе. 19 яшьлек Диана Шаймуратова Кримәле урманнарга җырын башкарып, гран-при яулады. Халкыбызның юка эшләре белән шөгыльләнүче Иске Нәмин авылының Сандугач фольклор ансамбле буларны сәхнәләштергән. Уста булы ир-егетләр үргән аны юкәдән. Җәйдә, кышта, язда, кышта, нинди генә заманада да ярап тора һаманда. Шабаталар киеп биебез, читекләр булмаганда. Үзе сумка, юкәдән ясалган сумкалар магазиннарга йөрегә. Юкә шәшкәсе салып, юкә балы белән шәй эчербез кызлар, яна әрәмәгә төшеп. Ел сайын фестивальның форматы үзгәрә, шулай да туган тел номинациясе саклана. Сәхнәдән Тукай әсәрләр яңгырады. Сездән аерылу туганнар, җайсыз, уңайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер, кояш, айсыз тору. Татар биюләре күңелләрне җилкетте. Фестивальдә татар каргалысы мәдәният йорты каршындагы халык ансамбльләренең биюләре, киемнәре, пластикалары, үзләрен сәхнәдә тотулары барысы да сокланырлык иде.
Әсәкәй мәдәният йорты каршындагы Ялан халык ансамбленең берничә бию төркеме эшләп килә. Шуларның берсе Йолдызның Ярмәк биюдә тамашачыларны битараф калдырмады. Сәхнәдән җыр-моң яңгыраса, Фаида сәнгать мәктәбенә йөрүчеләрнең бәйгедә катнашучы авыл осталарының эшләре сокландырды. Фаидагы күргәзмәдә татар халкының көн күрешен чагылдырган әйберләр, чүгеләр, бәйләү кул эшләре, калфаклар күрсәтелде. Фестивальгә Бөтендөнья татар конгрессы зур бүләк ясады. Татарстанның халык артисты Илсафны алып килделәр. Ул үзенең матур җырлары белән бәйрәмдән нур өстәде. Жюри әгъзаларын яшь талантлар сөендерде. Һәм аларга иң яхшы җырчы биючене сайлап алу җиңел булмый. Ахисләр, ул бит зур сәхнәгә бер адымда әле. Озак киңәшкәннән соң жюри әгъзалары сәхнәдә. Сәхнәдәгеләрнең берсе дә игътибарсыз калмады. Монда фестивальләр зур чыгымнар сорый һәм аларны оештыру иганәчеләрдән башка мөмкин дә түгел. Оештыручылар Әсәкәй район мәдәният бүлеге, мәдәният йорты һәм өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте. Өмет бар безнең, что безнең татар мәдәнияте сүнмәячәк. Безнең инде задача бер безнең яшүсмерләрне һәрберсен татарча өйрәтеп, татарча җырларга, биергә, чтобы һәрберсе шулай булырга тиеш. Ахисләр фестивалендә Казаннан Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Разил Зинатуллин килде. Һәм ул фестивальнең жюри рәисе вазифасында үтәде. Ул фестивальгә югары бәя бирде. Әлеге фестивальне үткәрүчеләргә зур рәхмәтемне белдерәм. Анда катнашучыларга зур рәхмәтемне белдерәм. Чыннан да безнең халкыбыз бөек, аның үзенең мәгърифәтчелеге дә бар, аның үзенең мәдәнияте дә бар. Татар эшмәкәрләре җиңүчеләргә һәм катнашучыларга саллы бүләкләр дә әзерләгәннәр. Икенче Зубачы авылы Тургай ансамбле Оренбур өлкәсенең татар мөхтәрияте рәисе Илдус Дәүләтов исеменнән махсус саллы акчалата бүләк алды. Киләчәк фестивальнең дә максаты шул ук кала: яшь башкаручыларны җәлеп итү һәм аларда татар рухын, татар телен үстерү. Оренбур өлкәсенең Әсәкәй районыннан Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Марий Эл Республикасы Мазарбашы авылы остасы Ришат Әхмәдуллин. Гәзит, телевидениега рекламалар биргән юк бер каяда. Сарафанный радио шикелләрендә бер кешегә куябыз, аның күршесен әйтә. Ульяновск өлкәсенең Үрән, ягъни Йынганаева авылына сәяхәт. Мәчет авылының күрке халкы, аның байлыгы, мәдәният йорты, аның йөрәге дисәк, бер дә ялгыш булмас. Марий Эл Республикасы Мазарбашы авылына булган сәфәребезне дәвам иттерәбез. Әлеге авыл элек-электән эшлекле, кәсепле булуы белән дан тота. Авылда кәгазь, тукыма фабрикалары эшләгән, 3 ат заводы булган. Бу традицияләр бүген дә дәвам итә. Әлеге тырыш халыкның нәсел дәвамчылары терлекчелек белән шөгыльләнә. Кул эшләренә дә бик оста алар. Шуларның берсе Ришат Әхмәдуллин. Талантлы милләттәшебезнең эшләрен хәбәрчебез Гөлия Садыкова да күреп кайтты. Матурда инде безнең татар авыллары, ерактан ук күренеп балкып торалар. Мазар башында без хәзер. Урамыннан атлаганда ук үзеңне күргәзмәдә кебек хис итәсең. Хушны алырлык берсеннән-берсе төзек йортлар, тәрәзә йөзлекләре, капкалар, чын сәнгать үрнәкләре. Әсәре гади, Мазар башының үз остасы бар. Ришат Әхмәдуллин ул, 43 яшь аңа, шушы авылда туып үскән. Куян авылы мәктәбен тәмамлаганнан соң Ешкарала шәһәрендә икътисад юнәлеше буенча техникумда укый. Аннан читтән торып, Казанда югары белем ала. Өйләнгән, 2 бала үстерә. Бүген янгын сүндерүче, коткаручы булып эшли. Тәрәзә йөзлекләре ясау яраткан шөгылем генә ди ул. Бу эш белән шөгыльләнү шуннан кирип китте. Безнең өйнең ремонт ясадык үз өемә. Ремонт ясаганнан соң, тәрәзәләрне алыштырганнан соң, тәрәзәнең алкалары үзенеке уже размерлары килмәде. Шуннан эзли башладык, нәрсә куярга, агачны куясы килми, буйысы бар, эшләргә осталары юк хәзер, агач осталары. Кешеләрдә калайдан ясалганны күрдек. Шуны эзләп Татарстанга, күрше республикага бардык. Кушырга дип барганык, эшләтергә дип карап тордык, ничек эшләгәннәрен. Шунда иптәш малайым белән шуннан берне генә кушып кайттык. Берне куштык, алар безгә эшләп бирделәр.
Монда алып кайтып, сүтеп, шаблоннар эшләп, үзебезчә үзгәртеп, яңа формалар кертеп, беренчесе шуннан башланды. Оннан икенчесе, өченчесе яңа идеяләр туа тора. Интернет шелтәре дә ярдәмгә килә. Бизәкләрне шуннан ала, китап, журналлардан таба. Күбесенчә татар милли бизәкләре белән эшли, кирәксә, башка халыкларныкын да ясыйм ди Ришат Әхмәдуллин. Матурлыкка шикләр юк бит. Тәрәзә йөзекләрен күреп кешеләр капкаларына да бизәкләр сорый башлый. Почта әрҗәләренә адрес язылган исем такталарга заказлар күп. Туктаган юк, пока заказ биткәне юк. Үзебезнең районына түгел, чит районнар, даже Марки районына барып куеп кайтабыз. Реклама, гәҗит, телевидениега рекламалар биргән юк беркая. Безнең социаль челтәрләрдә бераз чыгарабыз үзебез эшләгән әйберләрне. Ну, ничек дип әйтим, сарафанный радио шикелле инде. Бер кешегә куябыз, аның күршесенә әйтә, күршесенә әйтә. Ришат Әхмәдуллинның әлеге юнәлештә эшли башлаганына инде 13 ел. Ярдәмчесе дә бар, 2 туган абыйсы булыша. Күләмгә түгел, сыйфат өчен тырышабыз ди Ришат Әхмәдуллин. Бары тик калын калайлар кулланалар, үзләре килеп үлчәмнәрне алалар, китереп эләләр. Бәяләргә килсәк, Монда юк, размер булса примерно 5000 инде. Берсе. Әйе. Менә моның берсен ясар өчен күпме вакыт китә сезнең? 2 кеше эшләсәк, иртәдән кичкә хәтле туктамыйча эшләсәк, может бер көндә җитеп була инде. Берсен. 150 шишек тишеп, заклепкага китә менә монда кичкенәгә генә. Берсенә. Менә бу зурлары ничә? Булары 6,5. Җан тынычлыгы табам. Эшемнең нәтиҗәсен күрү мине рухландыра ди Ришат Әхмәдуллин. Шулай ук кызыксынган авыл балалары да кичләрен килеп биредә кулларын шымарталар, акча да юнәлтәләр икән. Белгәнеңне башкаларга өйрәтү, хезмәтең дәвамлы булу дигән сүз бит. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Марий-Эл Республикасы. Хәзер сүзебез Ульяновский өлкәсе Чордаклы районында 1661 елда нигез салынган Йынганаева Үрән авылы хакында барыр. Дөресрәге, авылларын яратып гомер итүче халкы турында. Башка авылларга үрнәк булырдай хезмәтләре бар аларның. Ялда итә беләләр, мәдәният йорты эшчәнлегенә дә тукталырбыз. Кыскасы сүз авылның гади бер көндә яшәешен күзәткән Ләйсәнә Садрытдиновага. Юк, шунда утырыгыз. Teşekkür olmuş. Safsabırlılar indi. Bizdeki yeri tutarsanız güzel. İyi yarar indi. Yıksın, vazit kapışasın git. Adam karar. Şimdi varıp ki. Татар халкына хас сыйфат. Кунак килгәч матур итеп киенеп чыгу. Менә мәчеткә килгән авыл картларының да камера алдында күркәм булып күренәсе килде. Без хупладык кына. Матур бит ул татар халкы. Инде Ульяновский өлкәсе Чордаклы районында урнашкан Үрән татар авылы мәчете хакында сөйләшик. Muhtasip da buldum, ahun da buldum. Şahit azgine kartayabız da şu işimni başka gençlerge verdim indi. Gençleri. Әйтегез әле, менә бу авылда гомергә мәчет булганмы? Менә бу мәчет. Bu bizim avulda 4 meçit bulgan. Bizim avulumuz big zor bulgan. 1300 damahazayistiydi. Şimdi avul zor idi. 4 meçit. Hazır vata bir gene meçit tüzük. 35 yılda bulduk meçit kendi. 35 yıl. Bizning avulning söyləyəndə, bizim avulda ömür boyu məscid buldu. Nutul keçlənmədi ul məscid. Şol 90-cı yıllara qaldı. 90-cı yıldan sonra tutulmuşlar gəlin məscidlər. Tüzərgə tutunduk barımızda, şol dilgə tutunduk. Tutunduk. Bu məscidi kim saldı? Bu məscidini avul bilə birgə saldıq. Avulun şol sadaqaga ceyilgan məscid bu bizning. Менә авылда өмәләр бармы сезнең? Бергәләп эшләтергә. Бергәләп эшләтергә өмәләр бар иде безнең. Бу шул 90 элек бар иде. Хәзер юк. Хәзер инде һәрбер үзенә нәрсә ясый, үз эшли. Потому что хәзер үзләре почти барды предприниматель безнең авылда халык. Барда бик яхшы рәнделәр дә. Государство рәтте халыкны эшләргә. Әйе, бу сүзләрдә хаклык күп. Авылда эшмәкәрләр байтак. Үз эшләренә аларның күбесе нәкъ менә колхозлар беткәч тотынган. Инде бүген аякларында нык басып торалар. Халыкны да эшли итә торган оешмалары байтак. Баксаң, авыл тарихы шушы халыкта. Авырды белә үстек без. Барыбыз без сугыш вакытындагы балалар. Миңа 87 яшь.
Элек-электен ислам динен тоттыгыз. İslam dinini tuttuk Allah'a şükür. Halk nikah karap durduk, niçik halk bara yürüyor iken deyip yaşıra vakitte işlemeyen vakit, işlegen vakitte karadık, niçik halk, kart halk, niçik ala bara dünyanı, yaşlar niçik bara tartıldı halk, neçit yaxşı ürnek kürsede halkka. Şunun bile biz dünya tutunduk, barımızda şu ekirtkine köpçilebiz. Tırışabız ne? Halden kilen hal tırışabız barımızda indi. Allah'a şükür. Allah Teala yoldan barga kişi adaşmazdı. Xuday Teala yakka kalkmaz muzu bizne deyip turabız. Amin. Иң мөхиме шушы авыл картлары яшьләрне дә ислам диненә тарткан. Авылда көрәш буенча 2 Россия чемпионы бар. Алар бөтен авыл малайларын спортка тарткан. Үзләре дин юлында булгач, укучыларын да мәчеткә юнәлткәннәр. Халкыбызның тагын бер күркәм сыйфаты үрнәк алу. Мәчет авылының күрке халкы, аның байлыгы, мәдәният йорты, аның йөрәге дисәк, бер дә ялгыш булмас. Чөнки мәдәният йорты безнең халыкка ниндидер дәрт, моң бирә торган, бүләк итә торган һәм әлбәттә инде бу авылда да менә шундый матур ансамбльләр хезмәт итә дип аңлыйм. Менә сөйләп китегез әле рәхим итеп. Нинди эшчәнлек менә бу мәдәният йортында нәрсәләр эшлисез? Нинди түгәрәкләр бар? Гомумән менә аның хезмәте турында. Дөрес авылның бу йөрәге. Бездә монда нинди түгәрәкләр була? Татар түгәрәге дә бар, кружок инде. Ул эшләре белән дә бар. Аннан тыкмач кисү дә бар. Аннан бию ние дә бар, түгәрәге бар. Вокал бар. Центр активно долголетие ачтык. Минем инде ул дуслык дигән кызларым менә йөриләр. Менә гомумән халык нинди? Була бит шундый авыллар җырларга ярата торган, кайсыдыр авыл биергә ярата, кайсыдыр театр куя, кайсыдыр шигырь укырга ярата. Менә сезнең халык нинди? Безнең халык бөтен яктан килгән. Безнең халык бии дә, йырлый да, уйный да, гармунчыларыбыз да бар, ланнарыбыз да бөтен яктан килгәннәр. Безнең үзебезнең дә үткәргән концертларыбызга бик тә нык яратып киләләр. Потому что безнең мероприятиеларда ланнарыбыз участвовать итә, үзебезнең ланнарыбыз. Аларның әбиләре, бабалары, апалары, әниләре киләләр карага. Ял итәргә киләләр. Шуның өчен мәдәният кирәк. Без хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә шулай халыкны яратып хезмәт итүчеләргә үзебездән бәләкәй генә күчтәнәш калдырабыз. Кукмара савытлары искиткеч. Доверьте ежедневные кулинарные хлопоты Кукмара, и приготовление еды превратится в настоящее удовольствие. Идеальное сочетание дизайна и функциональности. Кукмара обеспечит успех вашим кулинарным экспериментам. Менә шундый динле, тырыш, мәдәниятле авыл турында сөйлисе күрсәтәсе килеп тора. Караган тамашачым, чакырыгыз. Без килербез. Сезнең авылда моңа лаек бит. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Горьянов, Татарлар, Ульяновск өлкәсе. Татар халкы гомер-гомергә җыр-моң белән атлый, шатланса да, хәсрәтләнсә дә, көйләп хисләрен йөгәнли ул. Бу хакта Татар җыры дигән шигырендә шагыйрь Факил Сафин булай дип яза. Йөрәкләрдән чыга ул моң, йөрәксезнең җыры юк. Татар җыры илаһилык, ямавы, җыртыгы юк. Без сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.